Инспекторлар килгәндә Илдар Сәйдгалиев үлән чистартайды. Соңыннан колдыкларны копчыкка тутырып чүплеккә ташлый. Янгыннан саклану чаралары үзебезнең иминлек өчен кирәк дип акчачы. Һәр пешмакта почти бочка тора су белән, любой вакытта сиптереп нитергә була. Коры үлән һәм чүп яндыру, ачык утта ризык пешерү катгый тыела. Махсус режимның таләпләре шундый. Бу кагыйдәләрне инспекторлар бүген тагын бер кат искә төшерә. Вы знаете, что сегодня введен особо противопожарный режим Республики Татарстан? 17 числа я все это читала. Действует по 10 мая. Виктория Остров дип аталган бу бакчачылык ширкәтен Казансу елгасы әйләндереп алган, әмма сулык янында урнашу гына янгыннан сакламый. Берничә ел элек Валерий Владимировның күршеләре янган. Мы знаем, что это такое, не дай бог кому это пережить. Янгынның нәрсә икәнен беләбез, Ходай сакласын, игътибарлы булырга тырышабыз инде. Так что следим. Бу участокта инспекторлар бакча уртасында торган мангалга игътибар итте. Хуҗа кеше аны шунда ук читкә алып куйды. Махсус режим беткәнче кирәге чыкмаячак. Ширкәттә 700-дән артык участок бар. 25-ндә ел әйләнәсе яшиләр. Һәр урамда менә шундый су гидрантлары тора. Әмма ни гаҗәп, аларга су килми булып чыкты. Моны төнлә һава температурасының минус булуы белән бәйләп аңлаттылар. Шушы көннәрдә су булачак дип ышандырдылар. Менә мондый ташландык участоклар аерым игътибарга лаек. Аларның кайберләре еллар буе менә шулай җыештырылмыйча ята диләр бакчачылык ширкәтендә. Хуҗалары булмагач, коры үлән дә чистартылмый, монда су да юк. Бер генә очкын төшсә дә, монда нәрсә буласын күз алдына да китерү куркыныч. Хуҗаларына хатлар язабыз. Телефоннан гына звонить итәбез. Алар иртәгә дип шулай обещать кенә йөриләр. Мондый участоклар безнең обществода 4-5 штук кына. Рейдтан соң ташландык бакча участокларының хуҗалары белән МЧС хезмәткәрләре элемтәгә керәчәк диелде. Әлегә беркетмәләр төземәделәр, кагыйдә бузучыларга штраф күләме уйландыра торган. Кагыйдәләр бозылган вакытта 10 меңнән 20 меңгә кадәр штрафлар, юридик затларга 400-дән 800-гә кадәр штраф салына. Ел башыннан Татарстанда 1465 тапкыр янгын чыккан. Узган елның шушы вакыты белән чагыштырганда 546-га күбрәк. Янгыннарның артуы язның иртә килүенә бәйле дип белгечләр. Исегезгә төшерәбез, янгынга каршы махсус режим 3 атна дәвам итәчәк. Инспекторлар рейдларга көн саен чыгачак. Илгиз Шакуров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.